Şiğerim әбием истәлегенә. Әбиемнең кысагына. Алтын кеше иде ул. Ашык йөзле, матур сүзле, акыл үзе иде ул. Авылда тирә-як күрше килә иде әбиемә. Киңәш сорап, зарын сөйләп, нур тапты күңеленә. Ул чынлап та нур булды ул. Барыбызга да үлге. Аның кебек сабыр йөрәк, түземлек булмас төсле. Шәйләрен куеп җибәрә, тәмле дә иде ул. Андый шәйне бер кайда да эчкәнем булмады шул. Әбиемнең тормыш юлын китап итеп язарлык. Аның сабыр йөрәгенә җыр багышлап җырларлык. Әбием күпне күргән шул. Булды ул шуңа зирәк. Аның кебек дөнья яме җир йөзендә бик сирәк.